Менә безнең көчебез бердәмлектә, безнең менә якташыбыз Илнар Фәнис тә үзе безнең сезнең авылныкы, безнең Кукмараныкы, ул һәрвакыт үзенең ярдәмен күрсәтеп тора. Менә яхшы мәктәп килеп чыкты. Мин бер курыкмый әйтә алам, мондый мәктәпләр Касымда да юктыр. Зур шәһәрләрдә дә, район республикабызның авылларында да мондый мәктәп юктыр. 2001 елда үзенең ишекләрен ачкан шушы мәктәп, менә 24 ел аңа. Бүген инде яңадан үзенең тагын бер әйтергә кирәк, яңадан менә шуннан да сөйләмәш әйткәнчә инде ул сүтеп, яңадан җыелды, үзенең яңа бер туган көнен үткәрә дип әйтсәк һич тә ялгыш булмас. Без инде шушы мәктәптә бер ел укып калдык, 11нче сыйныфны шушы мәктәптә тәмамладык. Аңарча инде без 5нче сыйныфка килдек. Агач мәктәбе иде, кызганычка каршы ул мәктәп инде сүтелде, бүгенге көндә юк. Ул мәктәп иске булса да, анда инде утын ягып җылытсалар да, ул күңелгә бик якын мәктәп иде. Бүгенге көндә дә ул хатирәләр күңелдә саклана. Шуннан да менә бик зур рәхмәт сүзләрен бүген әйтәсем килә. Укытучылар коллективына инде бүгенге көндә безне укыткан укытучылар күбесе лаеклы ялда. Безгә белем биргән, тәрбия биргән. Без бүгенге көндә кайда гына кем булып эшләсәк тә, әлбәттә менә мәктәптә алган белем, тәрбия инде безгә гомер буе безнең шушы хезмәт юлыбызда безнең юлдашыбыз булды дип әйтер идем. Мәктәпкә килгәндә шуннан да бик зур теләк иде шушы Пычак урта мәктәбен ремонтларга. Аллаһка мең шөкер, безнең шушы теләк тә тормышка ашты. Ремонт до школы, в старом стиле была, все такое. И в этом году вошел ремонт. Поменялось абсолютно все, начиная классов до шкафов, до пар, абсолютно все. Школа, да, действительно классная, мне нравится. Привет Сергееву Аделю и Валиеву Ильшаму, мои друзья.